Бүгін Стәрлітамақта һава торышына түбән атмосфера басымы йогынты ягый. Көндең аяҙлы болотлы булуы, урыны менән ҡар яуыуы көтөлә. Ел төньяҡтан, төньяҡ көнбайыштан салҡын. Бөтөрөлөп, осы қар бүртіктері Осырып үскә күтәрә, һалмак иткән елдәре, һалмак иткән елдәре. Кыва-кыва, осылар елпенәләр, ергә төшеп кунырансыз дип, канатып йөргәнеләр. Осылар елпенәләр, ергә төшеп кунырансыз дип, канатып йөргәнеләр. Ел сыра, ел уйната, шаян кар бөртектәрен. Кагылалар кирпегемә, иркәләнәм биттәрем, иркәләнәм биттәрем. Кыва-кыва, осылар елпенәләр, ергә төшеп кунырансыз дип, канатып йөргәнеләр. Осылар елпенәләр, ергә төшеп кунырансыз дип, канатып йөргәнеләр. Тейіп балаларны қабат ел алып китә. Бар дөньяны акка күмеп, буранлы кышта итә, буранлы кышта итә. Кыва-кыва, осылар елпенәләр, ергә төшеп кунырансыз дип, канатып йөргәнеләр. Кыва-кыва, осылар елпенәләр, ергә төшеп кунырансыз дип, канатып йөргәнеләр. Ергә төшеп